Yıldızlık Созвездие Татарстан Республикасы эстрада сәнгате ашык телевизион гешләр фестивале турында һәркем хәбәрдар. 1998 елда башлангыч алган бәйге 2010 елдан президентыбыз Рөстәм Миңнеханов патронажлыгы астында уза. Фестивальнең район турында ел сайын йөзләгән бала катнаша. Әлеге фестивальне ел сайын безнең инде егет кызларыбыз бик сагынып көтеп алалар. Сайлап алу турларында безнең инде бу елны авыллардан без видео рәвешендә материаллар кабул итеп алдык. Һәм инде икенче сайлап алу туры безнең инде офлайн булды, ул безнең сәхнәдә. Конкурста быел 600-га якын бала катнашты. Шуларның 400-га якыны йомгаклау концертында чыгыш ясау мөмкинлегенә ия булды. Без биргә өйрәндек Тукайда. Сәнгатьле мәктәптә биедек еще. Әлмәтләргә бардык, Актанышка бардык, Казанга 2 тапкыр барган идек. Безнең Ольга Станиславовна править итә. Ольга Станиславовна чирләгәндә Ольга Наилевна килә. Безнең биюнең исеме Тукай бизәкләре. Без биебез малайлар белән безгә нык рәхәт. Йолдызлыкка беренче тапкыр барабыз. Моны җиңәргә килдек. Нинди биюләр бийсез быел? Айсыгыз әйтә. Без бу юлы биебез. Раз, два, калинка, два. И без шундый татар бию яшигән дуслар. Без гимназиядан килдек. Без Кую җегетләр ансамбленнән. Без мәктәптә җырларга өйрәнәбез. Biz баланы авылында дуслык ансамблем алып барып, оештырып, укыта башладым йөреп. Һәм инде шушы балалар белән без беренче тапкыр йолдызлыкка үттек. Икенче турдан беренче турны видео язма итеп язып җибәргән идек. Без бик нык шат, сәхнәне күрдек. Микрофоннар белән җырладык, әйбәт балаларга бик нык ошады. Без шуның белән алга таба да тагын шөгыльләнәсебез килә. Җыр, бию, нәфис сүз. Берсендә дә сынатмады егет кызлар. Ялгыз номерларда, коллектив чыгышларда югары дәрәҗәдә әзерләнгән иде. Концертта 9 бию коллективы, 7 вокаль ансамбль, 54 җырчы һәм конференция тамашачыларга онытылмас матур бәйрәм бүләк итте. 20ләп номер Әгерҗедә үтәчәк зона турына үтте. Мин бу елны шушы Созвездие йолдызлык ярышында конферанс буларак чыгам. Моңа кадәр мин Метрей халык, Мөслим халык театрларында уйнадым. Бу елны сәнгать мәктәбенә бирелдем. Конферанс буларак шушы матур ярышның финалына үтә алдым. Без инде биюгә 2017 елдан бирле йөрибез. Мин хәзер Мизгел бию ансамблендә 4 ел буе биим. Без төрле конкурсларда катнашабыз. Безгә гастрольләргә йөрү бик ошый. Ләкин безнең һәрбер тапкыр сценага чыксак, бик нык дулкынланабыз. Ләкин безгә тамашачы гел кул шапканда, без безнең гел йолдыз шикелле хис итәбез. Үзебезчә гел бийсе килә. Үзебезне күрсәтәсе килә. Фестивальнең максаты рухи кыйммәтләрне саклау, актив гражданлык позициясын формалаштыру һәм яшьләр өлкәсендә үзеңне күрсәтү, үз урыныңны табу. Оештыручылар максатка иреште кебек. Йолдызлыкта үзен күрсәткән егет-кызлар тормышта да югалмый. Уңышлар телик аларга. Дим Мавзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.